الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل يوم الجمعة على سائر الأيام والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد الذي أنار لأمته طريق الهداية والرضوان وعلى وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Безне иман һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырып, ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән Хак Хабиб илчесе Расуле, сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламнең өммәтеннән кылган һәм җома көнен башка атна көннәренә карата фазиләтле өстен әйләгән Раббыбыз Аллаһга Хәмду сәналарыбыз һәр күркәм мактау олуглауларыбыз булсын. Барча әләмнәргә рәхмәт һәм нур итеп җибәрелгән, дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булуыбызга сәбәпче булган, Аллаһның хак хәбибе илчесе Расуле, сөеклеләрнең сөеклесе Расул Әкрам Мухәммәд Мустафа салләллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә, әһле бәйтлары белән сахабаи кирамнәренә һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәртөрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер дуа-сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, чынлыкта, Аллаһдан башка иләһ юк, Ул ялгыз, бердәнбер, Аның шәрике, тиңдәше юк, һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, дөреслектә Мухәммәд салләллаһу аләйһи вә сәлләм, ул Аллаһ Раббыбызның хак илчесе, пәйгамбәре, колы, бәндәсе икәнлегенә, аңа янәдән Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары, әүвәлән үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кылам. Аллаһга тәкъва булыгыз, Итаать кылыгыз әмерләренә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә Үзенә тәкъвалык һәм ихсан, изгелек, кылучылар белән бергәдер. Һәм Мөбарәк Китабында әйтә, И иман китерелгән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, җан бирә күрмәгез, мөселман булмыйнча. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, бүген безнеке Сәйдул Әйям, атна көннәрнең хуҗасы мөбарәк җома көнедер. Мухаррам аеның 23 көне 1439 нчы һиҗри ел. Аллаһ Раббыбыз бу көннәрне яшәтте икән, җөмләбезгә, өммәтебезгә мубарак әйләсен. Ике атна арасында бу ибадәтләр, шул ике атна арасында булган гөнаһларыбызга кәффарәт булсын. Өстәмә өч көнлек гөнаһларыбызны Раббыбыз кичерсен. Тәсфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне пакълап, тәрбиятур рух, рухыбызны тәрбия кылып, калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммед саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләргә нәсыйп итсен. Һәм бу ибадәтләрнең Нәтиҗәләренә, максатларына, сер-хикмәтләренә Раббыбыз ирештерсен. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, җома ибадәте ул фарыз. Аллаһ Раббыбыз аны фарыз кылды. Җомга сүрәсе бар 62 сүрә 9, 10, 11 аяти кәримәләр. Мәсәлән, Раббыбыз әйтә, Астагфиру биллаһ, я юһаллазина аману Иза нудия лиссалати мин яумил җумуати фәсау иля зикрилла ва зарул бай заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Бу аяти кәримәдә Раббыбыз җоманы фарыз кылды. Һәм җома фарыз кылыну белән җоманың бар ваҗиблары, җоманың бар сөннәтләре, җоманың бар әдәпләре. Әдәбул мәсҗид хакында мәҗбүр буларак искә төшерәбез. Ни өчен? Чөнки һамана да имам хутба сөйләгән вакытта кайбер мусульман кардәшләребез киләләр дә намаз укыйлар. Дөрес түгел. Хутбаны тыңлау ваҗиб. Фәсау иля зикрилләһ. Хутбаны тыңлау ваҗиб. Без һәр күп җомаларда бу хадис шәрифне дәлил буларак китердек. Ан ибн Умар радияллаһу анһума. Абдулла ибн Умардан Аллаһ Тәгалә риза булсын, үзеннән дә, Умар ибн Хаттабтан да. Малае була ул. Икесе дә сахаба. Ул әйтә: Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның Расулы әйтте: Иза дахала ахадукумул Иза дахала ахадукумул мәсҗидә вәл имаму аләл минбәри фәлә салата вә лә кәлама хәтта яфрагал имам. Сезнең берәүгез һәр качан мәсҗидкә керсә, кергән вакытта имам минбар өстендә икән, бер нинди намаз уку юк, бер нинди сүз сөйләү юк, имам бушаганга кадәр. Ягъни бер нинди намаз укылмый. Кеше керде икән Аллаһның йортына, бисмилла дип керде, сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтте. Әгәр кичекте икән, с опозданием пришел. Ягъни азаннарны ишетмәде. Килә дә утыра, хутбаны тыңлый. Намаз укымый. Намаз юк, сөйләү юк. Хутба тыңлау ваҗиб. Ваҗибне тәрк кылмыйк, ташламыйк. Бу пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам ул хакта бик күп хадис шәрифләре бар һәм дә алимларның сүзләре бар. Бунарга игътибар кылыйк, риаят кылыйк. Шул сүзне әйттем, карагыз, баскан укый тагын. Бу ни бу була бу? Ул була исьян, Аллаһның әмеренә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы сүз. Аллаһ Раббул Иззәтә, я әйюһәлләзина аману атиуллаһ ва атиур расул ва улил әмри минкум, монда итаат фарыз. Бу әһлү суннат вәл җамаат мәсҗиде. Шиаларның мәсҗидләре түгел, Хизбу Тахрирларның мәсҗидләре түгел, мутәҗәссимләрнең мутәшәббих фиркаларында булып та, мин сөнни дип безгә күрсәтергә теләгән кешеләрнең ибадәт ханәсе түгел. Бу мәсҗидкә кеше килә икән, үз мәзһәбе белән килми. Әһлү суннат вәл җамаат мәзһәбе белән килә. Аллага шөкер, безнең кавымыбыз, безнең халкыбыз ничә асырлар дәвамында ислам динендә. Ислам дине бүген бу җиргә килмәгән. Алимлар да бар иде, муҗтәһидләр дә бар иде. Аларның дини китаплары, әсәрләре кулга тотып укыр диде бөтен ислам дөньясында. Африкасыннан алып Һиндстанга кадәр. Шуның өчен, азиз кардәшләр, кирәк буйсынырга. Кирәк буйсынырга, кирәк итаатлы булырга. Кирәк җоманың бәрәкәтен, ямен, тәмен бетермәскә, әдәпсез итенмәскә. Чөнки әдәп ул бер улюму шәр'иядан санала, шәриат фәннәреннән бересе. Әдәпле булырга кирәк. Мәсҗиднең әдәбе бар, йортка керүнең әдәбе бар. Хәтта бәдрәфханәгә, бәйтул халя туалет әрәпчә. Анда керүнең дә әдәбе бар. Мәсәлән, мәсҗидгә кеше уң аягы белән керә, сул аягы белән чыга. Бәдрәфханәгә сул аягы белән керә, уң аягы белән чыга. Сөекле пәйгамбәребез шундый вак, кечкенә нәрсәләрне дә өммәтебезгә өйрәтмичә калдырмады. Шуның өчен бу аның тәгълиматын кабул итик. Кальбән ва рухан, җаныбыз белән дә, күңелебез белән дә. Һәм алимларның сүзләрен дә тыңлыйк. Әл-улама варасатул әнбия, чөнки алимлар алар пәйгамбәребез әйтә, пәйгамбәрләрнең варислары. Пәйгамбәрләр динар да дирһам калдырмадылар. Алтын һәм көмеш акча калдырмадылар, калдырган нәрсә ул илем. Әстәгыйзу билләһ, фәсәлү әһлә зикри ин кунтум ла та'ламун. Илем әһелләреннән сорагыз, әгәр үзегез белмәсәгез. Наданнардан сорагыз дип кушмаган, алимлардан, әһлүл илмнән сорагыз дип. Менә азиз кардәшләр, үткән җома көн без балалар хакында сөйләдек. Балалар хакында сөйләдек. Балалар дөньяга килгәч, аларның вәләдәтләреннән соң ата-ана өстендә нинди вазифалар йөкләнде? Шуны ачыкларга тырыштык Аллаһның ярдәме, рәхмәте белән, фазылы белән. Бүген шул ук аилә мәсьәләсе. Мәгълүм булганча, беренче кеше Адам алейхиссалам. Аллаһ Раббыбыз күкләрне, җирләрне яратты, һәм фириштәләрне, һәм җеннәрне яратты, һәм кешеләрне дә яратты. Һәм кешеләрне, кешене барлыкка китерер өчен, ягъни китерер алдыннан Аллаһ Раббыбыз фириштәләренә әйтте, әстәгыйзу билләһ. Ва из кала раббука лил мәлаикәти инни җаилун фил арди халифа. И хабибем, дустым Мухаммад алейхиссалам. Исеңә төшер, качан синең Раббың фириштәләргә әйтте. Мин хәзер шул сүзне сөйли башладым, хамана да баскан укый кеше намаз. Бу хутба сөйләүме бу, азиз кардәшләр? Мин дә карыйм әле, ничек намаз укып бетерсен, туктатам хутбаны, тыңлым, ничек намаз укый, карыйм ул кешегә. Бу әдәпсезлек була бит, азиз кардәшләр. Менә бу мәсҗидтә мутәҗәссимләрнең, мутәшәббиһләрнең, мәзһәбенең, фиркаларының, хәтта мәзһәб әйтеп булмый, аларның юлларын таратырга юл булмас, иншалла. Биизнилләһи тәгалә, әүвәл Аллаһ. Безнең Коръән бар, Аллаһның китабы. Сөекле пәйгамбәребезнең сөннәте бар. Шуны безгә аңлатучы улямаул кирам, муҗтаһидин әгъзамлар бар, выскочкалар түгел. Наданнар арасында үзен алим итеп тәкъдим итүчеләр түгел. Чөнки имам сөйли торган сүзләрен оныта. Ул кары баскан әлдә каршысына баскан намаз укый. Бер мәсҗидтә шундый хәл булды, бер имам басты да төште минбардан Абдулхак хәзрәт Самады. И янына басты, көтте, качан намаз укыр, укыр. Шундый хәл булды. Хутба тыңлау ваҗиб, азиз кардәшләрем. Умар радиаллаһу анху, әмирул муъминин, Иманлы кешеләрнең әмирләре, җитәкчесе иде, боеручысы, фәрман бирүчесе иде. Менә ул качан баса иде минбарга, сахабалар дәрхаль намаздан туктала иделәр. Бер кем дә намаз укымый иде. Басты минбарга, тәмам. Бу нәрсәне тәкрарларга инде мәҗбүр итмәгез. Чөнки кеше сөйли торган сүзне җаны белән, йөрәге белән лилләһи сөйләгәч, ул нәрсәләр игътибарны ала. Менә Тирмизи хәзрәтләрендә бар хадис. Али радиаллаһу анһу әйтә, асхабул кирамнар, качан пәйгамбәребез бер сүз сөйли иде, башларын бөгеп, ягъни өндәшмичә тора иде. Каялар кебек, как скалы. Кош килеп башларына утырып очып китсә дә. Аңламас иде кош, бу кешеме, ташмы. Чөнки бар шундый ничек әйтергә диккать, внимание. Ул безнең телебездә дә бар. Ул араб теленнән. Ягъни кеше тыңларга тиешле. Әстәгыйзу билла, фәиза куриал Куръану фәстәмиу ванситу, фәстәмиу ләһу ванситу ләалләкум турхамун. Һәр качан Коръән укыла икән, сез аны тыңлагыз һәм тик торыгыз, Аллаһның рәхмәтенә шаят ирешерсез. Һәм янәдән дә кабатлыйбыз бу сүзләрне. Ан ибн Умар радияллаһу анһума. Кал, калә Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Абдулла ибн Умар, Аллаһ Тәгалә үзеннән дә, атасы Умар ибн Хаттаб хәзрәтләреннән разый булсын. Ул риваять итә, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Иза дахаля ахадукумул мәсҗидә вал имаму алал минбари фәлә салата ва ла калама хатта яфрагал имам. Имам. Сезнең берәвегез Әгәр дә мәсҗидкә керде икән, керсә икән, шул вакытны имам минбар өстендә, бернинди дә намаз һәм сүз юк, имам бушаганга кадәр. Бу хадис һәм тагын бар күп хадислар, шунарга бинаен хутбаны тыңлау ваҗиб. Бер тахиятул мәсҗид намазы булсын, я җома намазының сөннәте булсын, я тахарәт намазы булсын, я казага калган намазлар булсын, мәсәлән, кеше иртә намазын укымады икән, ул утыра да тыңлый. Хутбаны тыңлау ваҗиб, азиз кардәшләр. Мәсҗидтә бар әдәп, бу Аллаһның йорты, аның әдәбе бар. Мәсҗидгә керү, чыгу, үзеңне ничек алып барырга, ни ярый, нәрсә ярый, нәрсә ярамый, бөтен нәрсә сөекле пәйгамбәребезнең камил, төгәл шариатында аңлатылган. Һәм Раббыбыз Аллаһ Азза ва Җәллә ул хакта аяти кәримә индергән. Әстәгыйзу билләһ, әл-яума акмәлту ләкум динәкум ва атмамту алейкум ни'мәти ва радиту ләкумул ислама дина. Бүгенге көнне, бүген, мин сезнең динегезне камил иттем, төгәл иттем, Аллаһ Раббыбыз әйтә. Ягъни бер ноксан кимчелек юк. Ва атмамту алейкум ни'мати, һәм үземнең ни'мәтемне сезгә тәмам иттем, тутырдым. Ва радиту ләкумул ислама дина. Ислам динен сезнең өчен дин булуына разый булдым. Бу аяти кәримә сөекле пәйгамбәребез Арафа көнендә булган вакытны хаҗҗатул вада саубуллашу хаҗында индерелгән иде. Һәм азиз кардәшләрем, мәгълүм булганча, Аллаһ Тәгалә башта күкләрне, җирләрне яратты. Халакас самавати вал ард. Башта күк, аннан җир. Аннары башка мәхлукатларны барлыкка килде. Мәсәлән, фириштәләр, алар нәрсәдән яратылды? Имам Муслим хәзрәтләренең риваятләренә карасак, шул хадиска шарх бирүче имам Навави хәзрәтләре Мухиддин рахматуллаһи алейх. Ул әйтә, сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнең сүзләрен китерә, «Ва хуликатил мәләикәту мин нур». Фириштәләр нурдан яратылдан. Ягъни матди мәхлукат түгел, нематериальный создание. Ягъни рухани, нурани, нурдан яратылган. Алар мәгъсум, алар гүнәһ кылмый. Ибадуллаһи мукрамун Коръәндә шулай ифадә кыла, аларны тәсвир кыла Раббыбыз. Аллаһның хөрмәтле куллары, бәндәләре. Менә шуларның вазифалары бар, төрләре бар. Мәсәлән, иң зур фириштә Җибрил алейһиссәлам Аллаһның вахисын пәйгамбәрләренә ирештерә торган, илчеләренә ирештерә торган фириштә. Фириштәләрнең иң зурсы, олысы. Аннары Исрафил, аннары Микаил, аннары Мәликул Мәут, үлем фириштәсе бар. Һәр бересенең вазифасы бар. Һәм безнең гамәлләребезне язучы фириштәләр бар, кирамул катибун, уң ягыбызда, сул ягыбызда. Шулай ук кешене кабергә яткызгач, ялгыз хәлендә 40 адымнан соң бөтенесе аны калдырып киткәч, один на один үзенең гамәлләре белән сундук гамәле эчендә, в сундук деяний. Кабер шул була. Киләләр суал фириштәләре Нәкир белән Мөнкер. Һәм суал бирерләр. Мән раббук, ва ма динук, ва мән нәбиюк һәм башкаларны. Шундыйлар. Аннары Менә шул фириштәләр күп, аларның хисаплары бик күп. Хисабын Алла гына белә. Күктә дүрт бармакка урын юк, кайсын, кая, кайда фириштәләр булмасыннар дип сөекле пәйгамбәребез әйтә. Һәм менә шул фириштәләргә әйткән вакытта исеңә төшер, качан синең Раббың әйтте, Ва из каля раббука лил мәләикәти инни җаилун фил арди халифа. Дөреслектә мин җир йөзендә үземнең халифәм буларак Адам баласын яратырмын. Ягъни Адам баласы кем? Халифатуллахи фи хазал ард, бу җир йөзендә Аллаһның халифәсе. Аннары Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссәламның тәнен балчыктан яратты, тын, глина. Ва нафахту фихи мин рухи, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Үз кодрәтебездән җан, рух бирдек. Һәм сул кабыргасыннан хаят юлдашы буларак, хаят, тереклек, тормыш, жизнь, Хава анабызны яратты, хаят кәлимәсеннән, ягъни тере җанлы матдәдән яратылган, сотворенный живой материи. Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Аларны җәннәткә кергезде. Аннары мәгълүм вакыялар, Аллаһ Тәгалә чыгарды җәннәттән аларны. Җир үзенә индерде. Атабыз Адам алейһиссәламны кая? Һиндстанның көньягына, Сәрҗәнип, Цейлон остров, Цейлон, южная часть Индии. Хава анабызны Җиддә шәһәре әле ул җирдә. Кызыл диңгез янында. Җәзиратул Араб, араб ярым утравына, Аравийский полуостров. 300 ел күрешмәделәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә кушмады бу агачка җәннәттә, кыссасы мәгълүм, бу агачка якынаймагыз. Ашагыз, эчегез, ләкин бу агачка якынаймагыз. Шайтан вәсвәсә кылды. Вәсвәсәсенә бирелеп, бу Аллаһның тыйганын Үтәмәделәр, ашадылар һәм Аллаһ Тәгалә аларны җәннәттән чыгарды, җир йөзенә төшерде, индерде. Һәм тәүбә кәлимәләрен өйрәтте, һәм алар тәүбә иттеләр. Һәм Аллаһ Раббыбыз тәүбәләрен кабул итте. Тәүбәләрен кабул иткәннән соң, аларга рөхсәт бирде күрешергә, кавышырга. Һәм алар 300 елдан соң күрештеләр. 300 елдан соң ике мәхәббәт белән тулы калеб, җир йөзендә бер кеше дә юк бит. Менә 300 елдан соң кавыштылар. Кавышкан, күрешкән көн ул Арафа көне иде. Арафа җирләрендә иде. Һәм яши башладылар. Җир йөзендә беренче аилә, семья җир йөзендә барлыкка килде. Һәм ул аиләнең, семьяның яши торган урнысы Мәккә шәһәре итеп билгеләнде. Уммул Кора бөтен шәһәр, авылларның әниләре дип аның тагын бер исеме бар. Һәм шулардан Аллаһ Тәгалә кешелек дөньясын барлыкка китерде. Я әйюһән-нас, и кешеләр, инна халакнакум мин закари ва унса. Дөреслектә без сезне бер ирдән, бер хатыннан яраттык. Адам алейһиссәлам белән Хава радыяллаһу анһадан. Ва җаалнакум шууба ва кабаиля. Төрле халыклар һәм кабиләләр кылдык. Литаарафу, бер-берегезне таныр өчен, Иннә әкрәмәкум индаллаһи әткакум, дөреслектә Аллаһ Тәгалә каршында иң хөрмәтле, кадерле булганыгыздыр, тәкъварагыңыздыр. Менә Аллаһ Тәгалә балалар бирде аларга. Кешелек дөньясы саклана. Димәк, ир белән хатынның кушылуы, никах, ның бер хикмәте, кешелек дөньясын саклар өчен. Икенче, балаларны Аллаһ Тәгалә бирә. Никах булгач балалар туа. Хава белән Хава анабызның 40 баласы туды. Шулай ук никах нәрсә бирә? Никах бирә ул җәмгыятьне, обществоны фәхиш бозыклыктан саклый. Чөнки күрәбез, чери, бетә, харап була җәмгыятьләр, мәмләкәтләр, дәүләтләр, кайсында фәхиш бозык бар. Хәтта Евровидениедә күрәбезме, Лут кавымы юлында яшәүче кешене сайлыйлар. Һәм яшьләр шулар артыннан баралар. Яшьләр генә түгел, башкалары иярә, олы яшьтәге халык иярә. Бу бит адашу. Аллаһ Тәгалә Лут алейһиссәламнең кавымын һәлак итте бит, асны өскә китерде. Ләвата, гомосексуализм була. Үз вакытында Шуралар җөмһүрияте качан иде, Советский Союз. Анда Уголовный кодекста статья да бар иде. Һәм зинданда, хәбесханәдә булган кешеләргә караш та нинди иде, билгеле. Шуның өчен ислам дине ул аиләне, семьяны саклый торган, химая торган, химая итә торган, яклый торган тәгълимат дин. Никах семьяны барлыкка китерә. Никахта балалар туа. Никах җәмгыятьне, аилә җәмгыятьне фәсад, фахиш бозыклыктан саклый. Һәм ир белән хатын арасында таавун, ярдәмләшү барлыкка килә. Сотрудничество, взаимодействие, соработничество. Әстәгыйзу билләһ, ва таавуну алал бирри ва таква, ва ла таавуну аля исми вал удван. Аллаһның әмерен үтәү, тыйганыннан тыелуда, таквалыкта, изгелектә бер-берегезгә ярдәм итешегез, булышыгыз, гөнаһта һәм дошманлыкта бер-берегезгә ярдәм итешә күрмәгез. Ир хатын була алмый, хатын ир була алмый. Ир хатынның эшен эшли алмый, хатын ир эшен булдыра алмый. Алар бер-берсен төгәллиләр, бер-берсен тутыралар һәм арка таянычы булып яшиләр. Шулай ук менә бу никах булгач, нәрсә килә җәмгыятькә? Дуслык, кардәшлек, мәхәббәт. Ирнең әти-әнисе, ру кардәш туганнары, дуслары бар. Шулай ук хатын-кызныкы да. Алар шушы ике кеше кушылу, кавышу сәясендә якынаялар, дуслашалар. Хәтта мәмләкәтләр, дәүләтләр арасында дуслык баглары барлыкка килә. Шулай ук без әйттек, никах ул балалар бирә. Балалар ул Имам Газали хәзрәтләренең ифадәсе буенча Аллаһның рәхмәте, чөнки кеше картая. Бала ул таяныч, ярдәмче. Бала ул дөньядан киткәч ата-анасына дуа кылучы, баланың дуасын Аллаһ Тәгалә кабул итә. Һәм имам Муслимның риваятендә, риваятендә Абу Һурайра исемле сахабадан ул риваять итә, хадис шәриф сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә: "Иза матал инсан инката амалаху илля мин саласин". Әгәр инсан, кеше, адәм баласы үлсә, аның бөтен амәлләре, эшләре туктала, киселә, өчесеннән башка. Менә хутбабызда әйткәнчә, уң якта, сул якта булган фириштәләр амәл дәфтәренә Язуларны туктаталар, ул ябыла, каплана. Өч эштән, өч амәлдән башка. Садакатин җариятин, агып бара торган садака. Ягъни сәвабы дәвамлы садака, нәтиҗәле садака, тукталмый торган садака. Мәсҗид төзесә, мәдрәсә, мәктәп төзесә, ятимханә төзесә, мөселманнарга ашханә төзесә, мәсәлән, кеше. Хәтта агач утыртса. Имам Муслимның тагын бер хадис шәрифе бар. Ма мин муслимин ягрису гарсан ау язрау зар'ан фаякулу минху тайрун ау инсанун ау бахиматун илля кана лаху бихи садака. Пәйгамбәребез әйтә алейхиссалату вассалам, әгәр дә бер мусульман кеше я бер агач утыртса, я бер үсемлек чәчсә, шул агачның җимешләреннән, я үсемлекнең орлыкларыннан Кош, кеше я хайван ашады икән, ашаса, ул кешегә сәвап була. Кеше яшәгән вакытта бер агач утыртты икән, дөньядан киткәннән соң күпме кешеләр я хайваннар файдаландылар икән җимешләреннән, анарга садака сәвабы була. Агып бара торган садака. Әү илмин юнтәфәу бихи, яисә файда китерә торган илем. Кеше шәкертләр өйрәтсә, китап язса, бер китапханә булдырса, Пәйгамбәребез алейһиссәламнең гүзәл әхлаклары белән ничек яшәргә, шариаты белән ничек хаятыңны тәнзим кылырга, тәртипкә китерергә, шундый кешеләрне калдырды икән, һәм шул кешеләр бу гыйлем белән файдаланаралар икән, ул кешегә үлгәннән соң савап языла. Әү валадин салихин ядъу ләһ, яисә изге бала, кайсы дуа кыла. Ә нинди дуалар кылырга куша динебез, Аллаһның китабы ата-аналарга? Раббирхамһума ва кур раббирхамһума кама раббаяни сагыйра. Я Рабби, качан мин сабый икән идем, бәләкәй, шул вакытта ничек мәрхәмәт, шәфкать белән, миһрибанлык белән мине әти-әнием тәрбияләделәр, асрадылар, үстерделәр. Син дә, и Архамәр Рахимин, и мәрхәмәт, шәфкать иясе булган Раббыбыз Аллаһ, рәхмәте бөтен нәрсәне эченә сыйдыра торган Раббыбыз Аллаһ, рәхмәтең белән ярлыка. Бу Исра сүрәсендә. Шулай ук Ибрагим алейһиссәламнең сүрәсендә, исемендә сүрә, исемендә булган сүрә бар. Шунда нинди дуа? Рабби гфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Я Рабби, мине, әти-әниемне һәм бөтен иманлы кешеләрне хисап көнендә ярлыка. Һәм Нух алейһиссәламнең сүрәсендә шуңа охшаган дуа бар. Анда бер өстәмә бар. Минем өемә, йортыма иманлы булып, мөэмин булып кергән кешенең дә гөнаһын кичер дип. Һәм балаларның дуалары кабул. Балалар гаиләдә барлыкка килә, үсә. Һәм дә балалар ул пәйгамбәребезнең ифтихары кыямәт көнендә. Сөекле пәйгамбәребез әйтә: "Танакаху, таваладу, такафару, фа инну баһа бикасратикумул умама яумал кыямати." Никахланыгыз, Балалар тудырыгыз, күбәегез, чөнки кыямәт көнендә өммәтемнең күпчелеге белән башка өммәтләр каршысында мин ифтихар кылырмын, горурланырмын, буду гордиться. Сөекле пәйгамбәребез өммәтенең күп булуын тели. Чөнки җәннәтнең яртысын Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре сөекле пәйгамбәребезгә вәгъдә кылды. Инналлаһа ла юхлифул миад. Аллаһ Тәгалә кылган вәгъдәләрен үзгәртмидер. Сөекле пәйгамбәребезгә җәннәтнең яртысы. Ә җәннәт нинди болы, нинди бөек, нинди мәхәббәт, нинди киң. Ардуха карды самавати вал ард Аллаһ Тәгалә. Аның киңлеге җирләрне, күкләрне эченә сыйдыра торган булды. Кочаклый торган, ихата кыла торган булды. Шулай ук балалар кайбер вакыт ата-анадан элек дөньяга килә, китә. Сабый чагында. Алла күрсәтмәсен. Күрсәтте икән, күркәм сабырлык бирде. Аларга Аллаһ Тәгалә шәфаат хакын бирер. Һәм әйтер, җәннәткә керегез. Алар әйтерләр, я Рабби, әти-әниебезне җәннәткә кергезмичә без кермәбез. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны да һәм аларның шәфаатының бәрәкәте белән әти-әниләрен дә җәннәт әһелләреннән кылыр. Аллаһ Раббул Иззә шушы пәйгамбәребезнең гүзәл тәгълиматыннан безне дә, балаларыбызны да, хатыннарыбызны да, оныкаларыбызны, әти-әниләребезне, әби-бабаларыбызны мәхрүм кылмасын. Аллаһның гүзәл колы, ни'мәл абд Аллаһ Тәгалә, ни хуш, ни гүзәл кол. Абдуху ва расулуху, башта абдуху килә, аннан расулуху килә. Аллаһның гүзәл колы һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөекле өммәте булып яшәргә насыйп итсен. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә әҗәл бирсә, әҗәл килә, килә ул, ирешә. Шул вакытта үзе кушканча, «Вәлә тәмутунна илля ва антум муслимун». Мусульман булмыйча үлә күрмәгез. Мусульман булып, кальби сәлим белән, ширектән, көфердән, гөнаһтан, әхлаксызлыктан, әдәпсезлектән сәламәт булган калеб белән, акли сәлим белән, сәламәт акыл белән, камил ибадәт белән үзенең хузурына, гүзәл куллары арасына Раббым кавышырга, шул гүзәл куллары эченә керергә безгә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә динебезгә дә, өммәтебезгә дә көч, куәт, ярдәм һәм мәгърифәт бирсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد وما يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Дөреслектә Аллаһы Тәгалә һәм аның барча фирештәләре салават әйтәләр пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламгә. Сез дә иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә. Сез дә иман китергән бәндәләр. Иманлы булуыбызга шәһадәт бирә, нәрсә булса бу нидадан соң, хитаптан соң боера, ятыя әйтә. Сез дә иман китергән бәндәләр. Саллу алейхи ва сәллиму тәслима. Сез дә анарга салават әйтегез. Аллаһның сөекле колы Мухаммад алейһиссәламгә Хабиби дип эндәшкән, Рахмәтү лил әләмин, барча әләмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән, Нәбию рахмәти вәл мәхәббәти, мәхәббәт һәм рәхмәт пәйгамбәренә салават әйтегез. Вә сәллимү тәслимә, һәм буйсынып сәламләгез. Аллаһумма салли аля сәйдина Мухаммадин би адади мен салля ва сам. Аллаһумма салли аля сәйдина Мухаммадин би адади мен када ва кам. Саллю алейхи айюхал муслимун. Бүген җома көн. Салаватларыбыз турыдан-туры пәйгамбәребезгә ирешәләр. Фирештәләр аша түгел. Һәм сөекле пәйгамбәребез безнең исемләребезне зикер кылып, аталарыбызның исемләрен зикер кылып, шул салават-сәламнәрен безгә җавап кайтара. Файдаланыйк. Җома көн, ул бәйрәм көне, салаватларны күбәйтү көне. Калебебездә сөекле пәйгамбәребезнең мәхәббәтен яңырту көне. Иман искерә, шулай ук Мәхәббәт дә искерә, кирәк яңартырга. Аллаһуммә ансур мән насарал ислам ва айид мән айядад дин. Аллаһуммә айзал ислам ва муслимин. Аллаһуммә Аллаһуммә ансурна алал каумил кафирин. Аллаһумма архам ли җәми уммәти Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва сәлләм рахматан амма. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Иннаху хувал гафуру рахимул җавадул каримус самиуд дуа. Шул сүземне әйтеп, мин үзем өчен, сезнең өчен Аллаһдан мәгъфирәтләрен телимен. Сез дә Аллаһдан ярлыкауны сорагыз, чөнки ул гөнаһларны кичерүче, мәрхәмәт, шәфкать иясе. Дуа кылган кешесенең, бәндәсенең дуасын кабул итә һәм бәндәнең, кешенең калебендә, йөрәгендә нечкә серләргә кадәр хәбәрдар, хәбәре булган Раббыбыз. Ва акыймус-сала, җома намазын торгызыйк. Рахимакумуллаһ, Аллаһының рәхмәте җөмләгезгә ирешсен.